Галәмнәрне юктан бар итүче, барчаларыбызга тәрбия бирүче бер Алла Аззә вә Җәлләгә хәмд вә сәләребез, мактау, котлауларыбыз булса иде. Һәм дә Аның сөекле Расүленә пәйгамбәребезгә, Мөхәммәд Мостафа галәйһиссаләтү вәссәламгә күңел түрдән чыккан салават шәрифләре булса иде. Чынлыкта Аллаһ Тәгалә бар, Аллаһ Тәгалә бер, Аллаһтан башка мәгъбүд билхак юк, шуңа без гуаһлык бирдек, шәһадәт китердек, Әшһәдү ән лә иләһә илляллаһ вә әшһәдү әннә Мухәммәдәр Расулуллаһ дип әйттек, әлхәмдүлилләһ, без мөселманнар. Инде, хөрмәтле җәмәгать, бүген җомга көн, җомәдел ахир аеның 24 нче көне. Һәм дә инде киләсе ай ул Рәҗәб ае. Рәҗәб аенда безнең берничә тарихи вакыйгалар булган, динебезгә кагылышлы һәм дә инде дәүләтебезгә хәтта кагылышлы берничә вакыйгалар бар. Беренчесе булсын, ул пәйгамбәребез, сөекле Расүлебез Мөхәммәд галәйһиссаләтү вәссәламнең әти-әнисенең никахлашкан көне, Рагаиб кичәсе. Ул инде киләсе атнаның Атна кичендә була, четверг көне була. Һәм дә инде икенчесе Мигъраҗ кичәсе булсын. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм Мигъраҗда булуы, ул да инде икенче вакыйга. Шулай ук, хөрмәтле җәмәгать, менә Рәгаиб кичәсе безгә гаиләне искә төшертә. Гаиләбез турында. Ничек Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең әти-әнисе өйләнешкән кебек, без дә шул сөннәткә ияреп, барыбыз да кемдер өйләнә, кемдер кияүгә чыга. Шулай бит? Һәм дә инде мин ошбу вәгаземдә, иншаллаһ, бер генә аятьне искә төшерермен, бер генә аятьне укырмын сезнең өчен. Һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, сахабалар, Табигыйләр, галимнәр, татар галимнәре, башка галимнәр бу аятьне укып, күзләреннән яшьләрен түгеп елаганнар. Аллаһ Аззә вә Җәл Коръән Кәримдә әйтә, Йә әййүһәлләзинә амәнү ку әнфусикум вә әһликум нара. Әй иман китергән бәндәләр! Аллаһ Тәгалә әйтә, Әй иман китергән бәндәләр! Аять кәримә Тәхрим сүрәсендә, алтынчы аять, укырга булдыра аласыз. Аятьнең кисәге генә, бер өлеше генә. Әй иман китергән бәндәләр, үзегезне, үзегезне, әүвәлдән үзегезне, соңра үзегезнең әһелегезне, гаиләгезне җәһәннәм утыннан саклагыз. Менә бу аять. Аллаһ Тәгаләнең әмере. Безләргә ирешкән әмер, без, җомгага килгән ир-атлар, үзләребезнең гаиләләребезне яхшы тәрбияләргә тиешбез. Яхшы тәрбия бирергә тиешбез. Балаларыбызга, хатыннарыбызга, якыннарыбызга, туганнарыбызга яхшы мөнәсәбәттә һәм яхшы тәрбиядә булырга тиешбез. Әгәр дә шундый тәрбия бирмәсәк, бу аятьне ишетеп тә, Аллаһ Тәгалә каршында ничек җавап бирербез? Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Үзегезне һәм үзегезнең гаиләгезне җәһәннәм утыннан саклагыз, ди. Шулай ук Пәйгамбәребез аләйһиссалату вәссәлам да башта үз гаиләсеннән тотынган. Кайткан да Хадиҗә анабызга радыяллаһу анһәгә җиткезгән ислам дине турында. Аннары өйрәткән кызларына, аннары өйрәткән ике туганнарына, аннары өйрәткән өч туганнарына, якыннарына, гаиләсенә. Гаиләсеннән пәйгамбәребез аләйһиссалату вәссәлам тотынган. Инде кайберләребез шундый хөрмәтле җәмәгать, әйе, әлбәттә, авыр. Күп ирләр дингә киләләр, намаз укый башлыйлар, җомгаларга йөриләр һәм дә инде динебез кушканча яшәргә телиләр, әмма дә ләкин, кызгача каршы, кайбер татар хатыннарыбыз яулык бәйләмиләр. Шулай бит? Безгә ул проблема кебек күренә инде. Әйе, әлбәттә, безнең булган вазыйфа, үз хатыннарыбызга тәрбия бирергә. Хатыннарыбыздан соң балаларыбызга тәрбия бирергә. Кайвакыт киресенчә була. Хатыннарыбыз яулык бәли, ә инде ирләребез азып-тузып йөри. Шундый хәлләр дә була. Һәм дә инде менә без бу аятьне укып, белергә тиеш, хөрмәтле җәмәгать, менә безнең өстебездә булган зур җаваплылык, зур мәсьүлият, Ул хатыннарыбызны, балаларыбызны һәм үзебезне җәһәннәм утыннан саклау. Сакларга тиешбез. Җәһәннәм уты авыр. Җәһәннәм уты каты. Ир кеше үзенең хатыны өчен, үзенең баласы өчен, үзенең хәтта оныгы өчен дә җавап бирәчәк. Җавап бирә. Бездә болар вазыйфа бар. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, Ку әнфусикум ва әһликум нара. Саклагыз үзегезне һәм үзегезнең әһлегезне җәһәннәм утыннан. Һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, менә гаиләнең әһәмияте хәзерге җәмгыятьтә бетеп бара әкертен генә. Кайбер кешеләр килә дә, гаилә бөтенләй кирәкми ул, диләр. Әмма дә ләкин гаиләсез булмый. Гаиләсез яшәп булмый. Аллаһ Тәгалә бит инде Коръәндә дә, хәдис-шәрифләрдә дә Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм гаиләнең әһәмияте турында әйтә. Әйтелә, сөйләнә. Һәм дә инде менә җәмгыятьнең терәге дә ул гаилә. Тигез, тугры булган гаиләдә генә җәмгыять таза, сәламәт була ала. Әгәр дә җәмгыятьтә таза, сәламәт гаилә юк икән, безнең җәмгыятебез таралыр, юкка чыгыр. Ир кеше үзен ир дип санамас, хатын кеше үзен хатын дип санамас. Шундый. Һәм дә инде, хөрмәтле җәмәгать, кызганычка каршы, менә безнең милләтебездә, татар халыгында шундый бер институт бар иде. Әби-бабай институты дип әйтәбез инде. Әбиләр, бабайлар. Исегездәдер инде кемнеңдер, кем әби белән бабай белән яшәгән, алар инде тегеләй ятканнан соң йокларга, Кил, улым, кил әле, әйдәгез, Әлхам сүрәсен укыйк әле, дип әйтәләр инде. Улак. Менә улап карагыз. Аларга ул кирәк булганмы инде? Юк. Утырта, яткыза, укы. Укыйсың. Аннары соң Куль һу Алланы укыйсың. Аннары тагын белгән сүрәне укыйсың. Укысаң, кәнфит аласың. Шулай бит. Һәм дә инде бу әби-бабай институты булган. Әбиләр безне, бабайлар безне тәрбияләгәннәр. Күпме булдырган кадәр. Хәтта төнлә 5 минут булсын. Аннары яттың я Алланы укырга. Укыйсаң йоклыйсың, укымасаң йоклый алмыйсың. Менә шундый тәрбия. Хәзерге заманда безнең әбиләр әби булган инде, ике тапкыр әби булган, әле дә тырнак буяп, яулыгын кия алмый. Нинди ул балабызга нинди яхшы тәрбия бирә алыр? Әйе бит, элеккеге бу әбиләр, ак яулыклы әбиләр һәм дә инде бу безнең кызгача каршы бик булган югалту. Югалттык без ул әйберне. Булмый. Тагын ике, өч поколение көтәргә кирәк, шул әбиләрне булдырас өчен. Күпме укытырга кирәк, күпме өйрәтергә кирәк. Өзелде. Өзелде. Безнең әниләребез белми. Безнең әбиләребез белми. Ә белгән әбиләр инде үлеп беттеләр. Һәм дә шулай иттереп, бу институт өзелгәннән соң, безнең милләтебезгә авыр булачак. Телебез дә калмас, динебез дә калмас, һәм дә инде безнең булган вазыйфа, шундый әбиләр булдырырга, шундый аналар булдырырга, шундый бабайлар булдырырга, шуннан соң гына безнең динебез дә һәм милләтебез дә алга китәр. Шулай итеп, хөрмәтле җәмәгать, балаларга дөрес тәрбия бирдек. Һәм дә инде менә бала туганнан соң, туганнан соң ук без уйларга тиешбез инде аның киләчәге турында. Теге кырга чыгарып җибәрелгән бер хайваннар кебек кенә булмасын. Шулай бит, без инде бала туганнан соң тизрәк аны садикка илтәбез, садикка илткәндә тизрәк аны мәктәпкә илтәбез, мәктәпкә илтәбез, тизрәк җибәрәбез институтка. Укый да, сине танымый. Аның әтисе иде укытучы, аның әнисе иде тагын кемдер, тагын кемдер, ә мөдәрәк исем түгел. Без ашыгабыз балаларыбызны, әби карамый, бабай карамый, тәрбия бирми. Шуңа күрә безгә уңайсызлыклар күп. Чыгалар. Һәм дә инде, менә, хөрмәтле җәмәгать, туганнан соң ук без уйларга тиешбез, балабыз кемгә кияүгә чыгыр икән, кемгә өйләнер икән? Әйе бит, хәзер генә, менә хәзер генә элеккеге безнең шагыйрьләребез дип әйтәбез, совет заманасында булган шагыйрьләр, язучылар, менә әдәбият китапларында да укысагыз, алар инде каршы чыгалар нәрсәгә? Әти-әни сайлап биргән киленгә кияүгә. Элек бит заманда әти-әни сайлап биргән. Менә сиңа бу кыз, менә бу сиңа җегет, кияүгә чыгасың, булды тәмам. Әйе, хәзер генә безнең әтиләр, әниләр хәзер генә аңлыйлар бу әйбернең шундый зур мәгънәле, хикмәтле икәнлеген. Ник дисәгез, әти-әнинең бар инде нәрсә? Тәҗрибә, опыт, яшәгән, күргән. Яшьләребез улы, менә мәхәббәт дип, әмма дә ләкин ике атнадан соң аерылышалар. Менә мәхәббәт ди, ике атнадан соң мәхәббәт булмаган икән ул. Хөрмәтле җәмәгать, шулай иттереп, без инде бу әйберне аңладык. Бу әйбер безнең башыбызга төште. Әйе, чыннан да, дөреслектә ул дөрес булган икән. Тәҗрибәле кеше әгәр табып бирсә, һәм дә инде менә пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм әти-әнисен карасак та, Абдулла әтисе була, әнисе Әминә. Алар икесе дә яхшы, матур, күркәм гаиләдән, нәселдән булалар. Аларның икесенеке дә менә ничә бабайсы булган, Адәм атабызга кадәр хәтта диләр галимнәр, никахсыз, никахсыз гаиләләр булмыйлар. Уйлап карагыз әле, менә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең әнисе ягыннан да, әтисе ягыннан да никахсыз гаиләдә туган балалар булмый. Зур нигъмәт бит инде, зур нигъмәт. Хәзер, хөрмәтле җәмәгать, без оныттык шул. Хәзер без ул җәмәгать башта ике ел яшәп карыйбыз, я бергә яшибез, аннары соң гына никахлашабыз. Нинди зур хата! Ике ел зина кылган булабыз бит инде. Менә гаилә, ул зинадан саклый безне. Ул әйбердән саклый. Зур фаҗига ул. Инде әгәр дә хөрмәтле җәмәгать, бар икән балаларыгыз, җиткән икән вакытлары, өйләндерегез һәм кияүгә бирегез. Яки саклагыз. Әйтәм бит, кырга чыгарып җибәргән бозаулар кебек, сыерлар кебек булмасын. Карагыз, шалтыратыгыз, хәлләрен белешегез. Яшьтән тотарга кирәк, бер яшьтән, ярты яшьтән, туганнан соң ук, менә шуннан соң гына, хөрмәтле җәмәгать, безнең инде дөрес тәрбия була. Һәм дә менә шундый җәмәгать әйтәсем килә, хәтта инде менә ни ягыннан, балаларыбызга дөрес тәрбия бирү ягыннан иң беренче тотарга кирәк нәрсәдән? Тотарга кирәк Аллаһ Тәгалә турында сөйләү. Дөрес сөйләргә тиешбез. Ничек бар, шулай итеп сөйләргә тиешбез. Аллаһ Тәгалә күрә, Аллаһ Тәгалә ишетә, Аллаһ Тәгалә белеп тора, ни эшләгәнне дип әйтергә тиешбез. Әйе бит? Менә әгәр дә керәбез икән кибеткә, видеокамера бар. Шулай бит? Видео без куркабыз. Ялгыш калмаска куркабыз, шулай бит? Ә Аллаһ Тәгалә бит бөтен җирдә дә күреп тора безне. Балаларга шуны аңлатсак, Бала аңлар иде, әйе, кайда булсам да, өйдә булсам да, урамда булсам да, Аллаһ Тәгалә күреп торыр бит. Аның тәрбиясе башка төрле булыр иде. Бер галим бит үзенең шәкертләренә әйткән булган, менә сезгә тавыклар, беркем дә күрми торган урынны табыгыз һәм шунда тавыкларны суегыз, чалыгыз, дип әйтә. Әйе, ничә ун шәкерт дип әйтсәк, ярар, унысының тугызы килә, чалганнар, эшкәрткәннәр, тавыклар әзер. Ашар, ашарга була, пешерергә генә кирәк. Берсе тырыш тавык алып килә. Улым, ник чалмадың? Беркем дә күрми торган урынны таба алмадыңмы, дип сораганнан соң, теге шәкерт әйтә, Суга төштем, кырга бардым, урманга бардым, теге бер бүлмәгә бикләндем, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә күрмәгән урынны таба алмадым, ди. Бу дөньяда юк. Юк дөньяда Аллаһ Тәгалә күрмәгән урын. Аллаһ Тәгалә кайда булсак та безне күрә. Фәрештәләрне дә күрә. Ике фәрештәсе бар, язып торалар. Һәм дә шулай итеп, хөрмәт җәмәгать, мәсәлән, тәрбия бирмәгәндә кайбер әниләр, бабайлар хатирасы бар. Алар әйтәләр, менә Алла бабам күреп тора дип. Теге Алла бабам күреп тора дип. Зур хата. Аллаһ Тәгалә кеше түгел бит ул. Бабай дияргә. Бабай бар, менә минем бабай бар, сезнең бабагыз бар, ул сезнең инде әтисенең әтисе, татар телендә әйткәндә. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә бабай түгел. Шуңа күрә әйтергә кирәк, Аллаһ Тәгалә, аңлатырга кирәк, дөрес итеп. Әгәр дә без әйтсәк, Алла бабай дип, ул бала уйларга булдыра ала, Аллаһ Тәгалә теге озын сакаллы, Кыш бабай кебек бер бала кебек, бер бабай итеп уйларга булдыра. Шуңа күрә бу хатабыз бар. Инде Аллаһ рәхмәте яусын, Аллаһ Тәгалә кабул итсен, безнең инде киләчәктә дә үзләребезне һәм үзебезнең гаиләләрне тигезләргә, тәрбияләргә Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп иләсен. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһ гафара ли ва ләкум ва лисаирил җәмәгатил муслимин хадирин әҗмәгыйн, иннәһу һувәл гафурур рахим, әл-җәвадул кәрим, вәс-сәми'уд дуа.